Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Республика елгаларында су күтәрелә башлады. Тәүлек эчендә Казан суда ул 93 сантиметрга арткан. Язгы ташу Татарстанның дистәләгән авылына килеп җитте. Яшел Үзәннең Исак авылында Татар этнография музее һәм бер кадаксыз ясалган үзенчәлекле мәчет су эчендә. Хәбәрчебез Руслан Хөснетдинов мондагы хәлне күреп кайтты. Суда, суда, суда yüze alasыңмы? Мин сине күрми түзә алмыйм, син түзә аласыңмы? Әлеге җырны хәзерге вакытта шатлыктан түгел, киресенчә күз яшьләре белән башкарасы килә. Чөнки Татарстандагы бердән-бер татар этнографик музеен су басты һәм менә шушындый балыкчылар гына кия торган бутыйлардан башка бирдән йөреп булмый һәм суның тирәнлеге урыны белән метр ярымга кадәр җитә. Кичә куеп Туп-тулы иденде су белән, бүген әзрәк киткән икән, менә берәр метр аска киткән. Миндамир Камалетдинов карлы кыштан соң язны куркып көткән. Музейны бу дәрәҗәдә үк су басканы юк иде ди. Хәзер ул килгән зыянны санау белән мәшгуль. Бәхеткә экспонатларны ат һәм кош-кортларны куркынычсыз урынга күчерә алган. Зыян килде җил тегермәненә, аның инде бөтен фундаментына хәтле керде, идәннәренә хәтле су керде. Аннары менә Зелиха күзләрен ача дигән кинога крестьян җыртына килде. Аны бөтен хозяйстволары, аның бөтен келәтләре, мунчалары бөтен су астына калды. Янәшәдән генә М7 трассасы уза. Тиганың бу өлешен төзегән вакытта музей территориясе ягыннан яңгыр сулары сөягә агып төшә торган итеп эшләмиләр. Су бер генә кадак та кулланмыйча салынган мәчеткә дә үтеп керә. Ташу сәбәпле хәзер бирегә туристларны кабул итә алмыйлар. Бүген Ярославльдән килгән кунакларны да кире бордылар. Всем интересно. Мы туда не можем попасть. Летели из Ярославля вот специально. Әлеге музейга елына 4000 турист килеп татар мөхите белән танышып китә торган була. Бу ай сайын якынча 350 кеше дигән сүз. Язгы ташуга бәйле рәвештә музейга керү өчен генә 100 меңлек билет сатылмыйча кала. Исак авылына яз беренче тапкыр гына мондый күңелсезлекләр алып килми. Миндамир Камалетдинов музейны күчерү теләге белән яна. Музейның җирен бөтенләй башка җиргә, музейны күчерергә дип уйлаган идек. Зуррак җиргә, менә безнең Җулаша гына монда күпер аша чыкканда Зия Елгаса күпер аша чыкканда безнең анда бер 6 гектар, 7 гектар җир бар. Яшел Үзән районы башкарма комитетында әлеге мәсьәлә турында беләләр. Хәзер этнография музеен кайда күчерүне хәл итәчәкләр. Это не размежован еще пока участок, да. Әлеге урынны су басмас дип өздереп кенә әйтеп булмый. Анда геологик тикшеренүләр уздырылганы юк. Хәзер без яңа мәйдан эзлибез. Ул иң беренче чиратта музейның элеккеге урыныннан ерак булмаска тиеш. Ләкин музейны күчергәнчегә кадәр аның янәшәсендә җыелган суны суыртырга кирәк. Шушы музейдагы су басу буенча информация башкарма комитетка барып иреште. Шундук анда Гадәт Тышкалла министрлыгының экипажы җибәрелде. Бүген инде кичкә су калмас дип өметләнәбез. Ләкин Миндамир Камалетдинов сүзләренә караганда суны суыртучы булмый. Якынча фаразлар буенча су әлемендә 2 атнадан соң гына кибәчәк. Яшел Үзән районыннан Руслан Хөснетдинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Хайваннар өчен концлагерь. Бүген интернетта чыккан шул исемдәге видеоны прокуратура тикшерә башлады. Ул Биектау районындагы Правда хуҗалыгында төшерелгән ди авторы. Кадрларда сөяккә калган дистәләгән сыер, үле бозаулар ферма начар хәлдә түбәсеннән су ага. Правдадагы хәл чыннан да шундыймы? Илгиз Шакуров репортажы. Бу коточкыч кадрлар бүген бөтен интернетны шаулатты. Җимерелеп барган абзарда үлгән бозаулар ята. Алар янында исәннәре йөри. Видеоның авторы бу хәлләр Биектау районының Юртыш авылындагы Правда хуҗалыгында дип яза. Түбәләр шулай ук ишелгән, диварлар җимерек. Тирә-якка карагач интернетта таралган видео чыннан да биредә төшерелгән дип әйтергә мөмкин. Кадрларда үлгән бозаулар менә бу урында ята иде. Әмма хәзер алар инде юк. Бүген ферманы тикшерергә Россельхознадзор инспекторлары килде. Алар нәрсәне ачыклый, бу соңрак билгеле булачак. Әмма шунысы хәзер үк аңлашыла. Фермада санитар таләпләр үтәлми, хайваннарны карамыйлар. Сыерлар арык, ябык. Азыкка кытлык монда. Былтыргы җәй әйбәт булу сәбәпле дә пишән бик аз күләмдә әзерләнгән, анда сыйфаты юк. Бозаулар берсе дә бир кават ителми. Стеналар пычрак, юш. Правда хуҗалыгында хәзер 300-гә якын баш терлек бар. Шуларның 80-е савым сыеры. Нигә алар шундый шартларда асрала? Без хуҗалык җитәкчесе белән дә аралаштык. Ул интернеттагы видеоны монтаж дип атады. Үлгән терлекләр буенча белмибез, андай терлекләр юк. Но сездә төшерелгән дип язылган. Анда төшерелгән дип ниткәннәрдер, аны халык теләсә ничек нитергән булыр. Без аны чагыштырып караган видеосын, андый нәрсә килми бит анда. Ниләр пролетлар буенча, печәннәр буенча, состояниесе буенча. Юк, бу мондый гына фотомонтаж гынадыр ул, дип уйлыйбыз без аны.
Тирә-як пычрак, хайваннар ябык, кайберләрендә менә шундый күз авыруы бар, җирдә сөякләр ята. Без төшергән бу кадрлар фотомонтаж түгел инде. Бу фермага 2018 елда ябылу куркынычы янаган булган. Сыерларда лейкоз да табыла. Хәзер монда 24 кеше эшли. Россельхознадзор белдерүенчә, аларга инде 2 ай хезмәт хакы түләнми. Әллә камерадан, әллә хуҗаларыннан куркып, эшчеләр моны кире кага. Түлеләр нинди сүз ул? Дөрес түгел. Интернетта чыккан бу видео белән Бийөктау районы прокуратурасы да кызыксынган. Бийөктау районы прокуратурасы белән интернетта чыгарылган видео буенча тикшерү башланды. Бу тикшерүне без Россельхознадзор идарәсе белән бергә алып барабыз. Бүгенге көндә ферма территориясын инде тикшереп чыктылар. Тикшерүдән соң нинди чаралар күреләчәге хәл ителәчәк. Авыру терлекләрнең язмышы хәзер кыл өстендә. Россельхознадзор ферма хуҗасына бәйләмәләрен тәртипкә китерү өчен 3 ай вакыт бирде. Аңа 20 000 сум штраф таяный. Әмма мондагы хәлләрне бәяләсәң, хайваннарны кыерсыту мәддәсе буенча җинаять эше ачылмас дип тә әйтеп булмый. Бийөктау районыннан Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Базар бәясе бер төрле, кадастрныкы икенче, безгә өченче төрле сумма килде. Шундый проблема белән безнең редакциягә Лагерная, Пролетарий, КВЗ һәм Волга бакчачылык ширкәтләрендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Эш шунда ки, алар янында Горький шоссесының дублер юлын төзиләр. Участок һәм бакча йортлары юл турысына эләгән. Димәк, аларны сүтәчәкләр. Тик ни өчен сатып алу бәясе белән бөтен кеше дә килешми. Вы мне постройте дом точно такой же, как у меня замелет. Безгә тәкъдим ителгән акчага шундый ук җир алып та, шундый ук йорт төзеп тә булмый ди Волга, Лагерная, КВЗ һәм Пролетарий ширкәтләрендә яшәүчеләр. Безнең участоклары безнең шәһәрдә. Галия Забуновага участокның су тые өчен 75-80 мең сум тәкъдим иткәннәр. Белгән кешедән сорашкан идек, алар әйтәләр, безнең җирләр бу тирәдәге җирләр, менә бу полосада, бу зонада 300-дән bir sotkası 300 меңнән булырга тиеш. Ә безгә даже 80 дә бирмиләр. Шиһабетдиновлар КВЗ ширкәтендә 1968 елда 3 суты җир сатып алган булган. Ярты гасыр шунда яшелчә җиләк җимеш үстергәннәр. Йорт җир зурая, әмма милек кәгазьләрендә алар тулысынча күренми ди хуҗа кеше. Кухня юк, алмагач 4 урына шәүгенә, чия бөтенләй юк. Мин бит монда 53 ел пропахала. В нашем документе четко по-русски написано, что безнең документларда төгәл итеп язып куелган. Бу җирләр муниципаль ихтыяҗлар өчен дә, федераль ихтыяҗлар өчен дә каралмаган һәм резервта тормыйлар дип язылган. Шул кәгазьне алганнан соң гына монда йортлар төзи башладык. Мондагы милекнең хакын махсус оешма бәяләгән. Ни өчен ул кадастр бәясеннән арзанрак килеп чыккан? Бу хакта үзләреннән сорадык. Әлегә бәяләү буенча эш дәвам итә, шуңа бернинди аңлатма да бирә алмыйм. Бу участоклар урынында дублер юл төзү зур проект. Аның максаты шәһәр үзәгеннән М7 трассасына турыдан-туры чыгу мәсьәләсен хәл итү. Чөнки Горький шоссесында транспорт бөкеләре. Бу урыннар Казанның Киров районына карый. Согласно юридическим нормам, район хакимиятының милекне сатып алу бәясен билгеләү өчен вәкаләте юк. Юридик нормативлар буенча җир һәм күчемсез милек объектлар бәясен махсус оешмалар билгели. Аннан соң әзер материаллар килештерү өчен Татарстанның җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгына җибәрелә. Алар хакын раслый. Шуннан соң мәгълүмат халыкка җиткерелә. Без җир һәм милек мөнәсәбәтләре министрлыгына да мөрәҗәгать иттек. Татарстанның җир һәм милек мөнәсәбәтләре министрлыгы бу очракта республика бюджетыннан Казан шәһәре бюджетына акча күчерү мәсьәләсендәге оператор булып кына тора. Акчаларны бүлгәндә документларның министрлар кабинеты карарына туры килү-килмәү тикшерелә. Ягъни кагыйдә буларак бәяләүче оешма үз эшен башкарганнан соң министрлык әлеге мәгълүматны тикшерә, аннары аны халыкка җиткерә. Әгәр дә бу сумма милек хуҗаларын канәгатьләндерми икән, алар судка мөрәҗәгать итә ала. Зур Казан буҗрасын төзегәндә шундый очраклар булган иде инде. Рания Абдрахманова, Салават Мөхәммәдуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда социаль объектларына капиталь төзекләндерү өчен быел 14 миллиард сум акча тотачаклар. Мәктәпләр, хастаханәләр, мәдәният йортларын тәртипкә китерергә планлаштыралар. Быелдан мәктәп ашханәләрен төзекләндерү буенча яңа программа эшли башлый. 1 миллиард сумга 198 белем бирү йортының туклану урыннарын яңартырга тиешләр. Ә күп фатирлы йортларны капиталь ремонтлауга 6 миллиард сум тотылачак. Май башында аукционнар тәмамланып, эшне башкарачак оешмалар ачыкланырга тиеш ди белгечләр. Өлкәннәргә ял итәргә скамияләр, машина йөртүчеләргә парковкалар, әти-әниләргә балалар мәйданчыгы кирәк. Республикада безнең ишек алды программасы буенча халык белән фикер алыша башладылар. Фәйрүзә Мәҗитова материалы. Машина тукталышы юк, и машинаны парковать тәргә менә бу зеленый зонада кирәк, да? Но монда бит балалар да гулять итә. Миләүшә Бәширова яшәгән йорт быел безнең ишек алды программасына кергән. Хәзер балаларга уйнарга да, машина куярга да махсус урыннар булыр дип өметләнәләр. Чүп савытлары тора торган урынны да яңартачаклар. Чүп контейнерлар монда ачык дип та, без ябык дип та телибез күргән. Чөнки җил
Җилкән сайын бөтен шүпләр исә асфальтка төшә. Машиналар куярга урын булсын, мусорка и клумба. Урицкий урамында яшәүчеләрнең теләкләрен безнең ишек алды программасын тормышка ашыручылар исәпкә алачак. Барысы да проектка кертелгән. Апрель ахырында монда эшне башларга вәгъдә иткәннәр. Декабристлар урамы 185-нче йорт ишек алды да быелгы программага кергән. Монда ремонтны июль аенда башларга уйлыйлар. Балалар майданчыкларын, машина кую урыннарын, тротуарларны яңартырга, шулай ук эскәмияләр дә куелыр дип көтелә. Һәр ишек алды өчен махсус проект ясала. Ремонтның вакыты башкарылачак эшләр турында йортларның активистларына аңлаталар. Менә шушындый җыелышлар һәр районда уза. Важно объяснить строителям. Ишек алдында башкарылачак барлык эшләр дә халык өчен. Иң мөһиме төзүчеләргә ремонтны озакка сузмыйча, фатир хуҗаларына кыенлыклар тудырмыйча вакытында төгәлләү. Халык та аңлап кабул итәргә тиеш. Әйтик, юл салганда машиналарын ишек төбеннән алырга кирәк. Төзүчеләр белән уртак тел тапсалар яхшы. Быел республика буенча 1000-нән артык йорт капиталь төзекләндерү программасына кергән. Моның өчен 8 миллиард сум акча бүленә. Эш башланырга 3 көн кала төзелеш паспорты урнаштырылачак. Ремонт барышын һәркем контрольдә тота ала. Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Безнең төп бурыч волейбол буенча 2022 елгы дөнья чемпионатын югары дәрәҗәдә уздыру. Бу хакта бүген Татарстан президенты чемпионатның оештыру комитеты утырышында белдерде. Ул онлайн форматта узды. Анда Россиянең спорт министры Олег Матыцин һәм чемпионатның оештыру комитеты генераль директоры Роман Станиславов катнашты. Ярышларга 24 илдән командалар киләчәк. Уеннар Россиянең 10 шәһәрендә, шул исәптән Казанда да үтәр дип көтелә. Моның өчен баскетбол һәм Санкт-Петербург волейбол үзәкләре әзерләнә. Безусловно, чемпионат мира по волейболу знаковое событие для нашей страны. Отрадно, что наши республики довелись стать одним из организаторов этого крупного турнира. Волейбол традиционно является одним из самых популярных и массовых видов спорта среди населения Республики Татарстан. Казанга ил һәм дөнья күләмендә танылган бизнес вәкилләре җыела. Казан Экспода иртәгә зур вакыйга 15-нче Россия Венчур форумы узачак. Ул онлайн һәм офлайн режимда үтә. Катнашучылар аннан нинди файда көтә? Форумга әзерлек һәм аның программасы хакында Гөлнар Сайфетдинова. Форум әле узган елы үтәргә тиеш иде, әмма пандемия сәбәпле кичектерелде. Бер ел онлайн аралашканнан соң илдә венчур базарының торышы хакында очрашып, сөйләшеп, эшлекле элемтәләрне җайлый алалар. Инде иртәгә форумга 3000-нән артык катнашучы җыелачак, шуларның 200-е шәхси инвесторлар. Соңгы әзерлек эшләре катнашучылар җыела башлады инде. Иртәгә бу нокта кызу сөйләшү мәйданына әйләнәчәк. Поиск инвесторов. Без форумда инвесторларда эзлибез. Гомумән илдә бу юнәлештәге яңалыкларны өйрәнәбез. Әзер стартабыбыз бар. Аны тормышка ашырырга 200 миллион сум кирәк. Шуңа мөһимлеген һәм кремле булуын испатлыйсы. Приехали посмотреть. Бүген инде стартаплар, технологиялар барын карага килдек. Инвесторлар белән дә танышырга телибез. Институтның төрле проектлары бар. Аеруча медицинага кагылышлары белән кызыксыналар. Аралашу ул бик файдалы ике якка да. Чөнки яшьләр өчен ул үзенә финансирование эзләү, финанслар табу. Икенчедән ул анда дөрес тәҗрибә табу. Бик күп бит стартаплар беренче акчаны җиңел җәлеп итеп, аны җиңел югалалар да. Ләкин бит аларның максатлары югалту түгел. Стартапларын тәкъдим итеп төрле илләрдән 300-дән артык гариза җибәрелгән була. Алар арасыннан иң яхшы 50-сен сайлап алганнар. Авторлары инвесторлар алдында чыгыш ясаячак. Иң уңышлы дип табылганнары финанс ярдәмгә өмет итә ала. Россия Венчур форумы гадәттәгечә конгресс һәм экспозиция блокларынан торачак. Конгресс блогы кысаларында венчурны бизнес өлкәсендә күрекле Россия һәм халыкара экспертлары тарафыннан үсеш трендлары билгеләнә һәм инде Россиянең венчур тармагы проблемалары, шулай ук аларны хәл итү юллары турында фикер алышачаклар. Форумда илнең икътисади үсеш министры, Татарстан президенты да катнашачак. Экспертлар Россия, Бөек Британия, Америка һәм Кытайдан. Аларны монда килеп тә онлайн тыңлау мөмкинлеге дә була. Гөлнар Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бердәм Россиянең алдан тавыш бирүендә катнашу өчен документлар тапшыру дәвам итә. Бүген праймеризга Татарстан волонтер табибларының төбәк координаторы Анна Макарова да кушылды. Алдан тавыш бирү илнең барлык төбәкләрендә майның 24-ннән 30-на кадәр барачак. Нәтиҗәсе буенча партия Дәүләт Думасына көзен үтәчәк сайлауга кандидатлар исемлеген төзи. Казанның яшь тамашачы театр сәхнәсендә бүген хәйрия тамашасы бара. Ак халатлы табибларга ак чәчәкләр кебек спектаклен күрсәтәләр. Бердәм Россия партиясенең төбәк бүлеге 100-дән артык табибка билетлар бүләк иткән, коронавирус белән көрәшкән белгечләргә Фәрит Мөхәммәтшин рәхмәтен җиткерде. Пьесаның авторы Россиянең атказанган табибы Равия Мухина. Ул Казанның 7-нче клиник хастаханәсе ревматология үзәге җитәкчесе. Пьеса мәдәниятебез өчен мөһим вакыйга. Бу популяр роман авторының тууына 110 ел тулуга багышланган.
Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Ак чәчәкләр кебек әсәрнең туган телебездә язылуы да билгеләп үтәсен килә. Аның өчен дә бик зур рәхмәт. Шундый жылы каршы алу бу пьесаны, бу спектакльне мин уйлыйм, ак халатка иң беренче хөрмәт дип, ак халатлы фәрештәләр дип әйтәбез. Минем өчен алар да фәрештәләр. Татарстанның 44 табибы республиканың иң яхшы шифаханәләрендә тернәкләнү уза башлады. Бу 65 яшьтән өлкәнрәк ковид кичергән медицина хезмәткәрләре. Алар пандемия вакытында авыруларга ярдәм күрсәтә. Тернәкләнү курсларына медицина хезмәткәрләрен Бердәм Россия партиясе җибәрә. Алар табибларга рәхмәт дигән акцияны башлады. Мәриям Кәрәмова Яршыллының 5-нче балалар сыргауханәсендә эшли. Аның әлеге шифаханәгә беренче тапкыр килүе. Минем бердә булганым юк иде. Шифалы суда шул хәтле әйбәт каршы алдылар. Килү белән урнаштырдылар үземне генә бер бүлмәгә. Хәнүзә Сәйфетдинова Мамадыш район хастаханәсендә инде 47 ел эшли. Авыру аны да читләтеп узмаган. Иң башында авырдым мин. Менә температура белән яттым инде. Санаториягә бергәч шаммадык башта. Давление әйбәт сезнеке. Килеп урнашуга табиб кабул итә, шунда ук тернәкләндерү өчен тиешле дәвалау чаралары билгеләнә. В этой акции принимают. Рәхмәт табибларга акциясында республиканың 17 районнан 44 медицина хезмәткәре тернәкләндерү курслары узачак. Алар үзләре теләгән 5 шифаханәне сайлый ала. Ливадия, Шифалы су, Инҗибертеге, Бәкер һәм Васильевода. Бу табиблар пандемияның беренче көннәреннән бөтен авырлыкны үз өстенә алып эшли, әмма замана чире аларны да аямый. Терапевт Мөнирә Богданова Казаннан. Безнең хезмәтебезне шулай хөрмәтләгән өчен, рәхмәтегез өчен рәхмәт димен. Бергә бүген республиканың 3 районыннан табиблар килде. Алар 7 көн дәвамында тернәкләндерү узачаклар. Ә шифаханәдә моның өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Алар алдында баш иябез. Безнең санаториябыз Татарстанның һәм Россиянең иң олы санаторийларының берсе. Безнең бөтен персонал аларга чын күңелдән хезмәт күрсәтүгә бик шат. Табибларны Лениногорскийның Бәкер шифаханәсендә дә кабул иттеләр. 65 яшьтән өлкәнрәкләр монда сәламәтлекләрен ныгытырга килә. Кызыл зонада эшләгән терапевт һәм кардиолог Нойлә Валиева өчен бу күптәнге хыял. Мин вирусны беренчеләрдән булып йоктырдым. Ярый әле хезмәттәшләрем, хастаханә җитәкчелеге ярдәм итеп хәлләремне белешеп торды. Ютазыдан 67 яшьлек Розалия Хафизова исә балалар табибы. Авырып ул айырым эшли алмаган, әлдә хәлсезлектән интегә. Мин бик шатмын монда эләгүемә. Үзем килә алмас идем әле. Бик яхшы каршы алдылар. Шифаханәдә Баулы, Урыссу, Бөгелмә һәм Казаннан 4 табиб дәвалана. Тагын 7 кеше килеп урнашырга тиеш. Илшат Әюпов, Наталья Лакымкина, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Тагын берничә минуттан безнең каналда хоккей башлана. Акбарс белән Авангардның 3нче уены Балашиха шәһәрендә уза. Моңарчы булган 2 очрашуда Акбарс җиңелгән иде. Бүген Авангард сакчысы капитан Алексей Емелинның сәламәтлеге белән бәйле яңа мәгълүмат билгеле булды. Ул шимбә көнне Казандагы уеннан соң хастаханәгә эләкте. Хәзер Мәскәүгә күчерелде дип хәбәр иттеләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Ичке эшләр министрлыгы белдерүенчә, хоккейчының кан анализында наркотик матдәләр булуы ачыклана. Хәзер тикшерү бара. Полиция хезмәткәрләре ул яшәгән кунакханәдә булып киткән инде. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Санаторий Татнефти – это уникальное сочетание профессиональной медицинской помощи в сфере реабилитации с высоким уровнем комфорта и абсолютной безопасности. Также у нас проходит медицинская реабилитация пациентов с нарушением центральной нервной системы и опорно-двигательного аппарата. Санаторий Татнефти. Здоровье ближе, чем вы думаете. Только в апреле в Лада Канавто на Минской 1 купить новый автомобиль вы можете с ощутимой выгодой до 30 тысяч рублей. Если Лада, то Канавто. Звони и узнавай подробности. 512 12 12. И вы скажете: я вижу. Лазерная коррекция зрения LASIK 14 900 рублей. Фемто LASIK 48 000 рублей. Клиника «Третий глаз». Все, что хочу, это Nissan за 980 000. Все, что хочу, резину в подарок. Подробности 4 пятерки 3 единицы. Щедрые скидки в честь столетия санатория Васильевский. Бронируй уже сегодня. Поздравляем наших победителей в дисциплине «Экономные покупки». Продсклад «Победа» – выбор бережливых людей. Совершай покупки и получай выгоду. Леруа Мерлен представляет, как появляется чувство дома. Когда можно себя не ограничивать или спокойно работать в тишине.
Когда важное продумано, и вы готовы к новой жизни, имея прочную опору под ногами. Чувство дома создается с Леруа Мерлен. Мечтайте и воплощайте своими руками или руками тех, кому доверяете. С Леруа Мерлен. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Специальные условия для пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 777 37 37. Памятники Данила Мастер. Изготовление, оформление, установка, благоустройство. Гарантия 25 лет. Гибкая система скидок. С 7 по 11 апреля рыболов-охотник в ВЦ «Казанская ярмарка». Дегустация ухи, хиты группы «Волга-Волга». Апрельнең 13-нән 19-на кадәр Камал театры Яршаллы, Әлмәт һәм Минзәлә шәһәрләрендә гастрольләрдә. Афишада иң популяр спектакльләр һәм өр-яңа премьералар. Билетлар Камал театры сайтында. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Кызык уен бу шахмат. Утасың икән яхшы. Оттырсаң да әллә ни куркыныч түгел. Фигураларны тезәсең дә яңадан башлыйсың. Тормышта бөтенләй башкача. Оттырдың икән инде, оттырдың. Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышым сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик апрель азагына кадәр китереп бирү фатирга кадәр меңгерү һәм җыю бушлай. Шкаф купеның HD проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бугылма Болозна кайда болытлы, 9 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы, Алабугадан аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, 9 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы көн, 9 градуска кадәр җылытам. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Болтачта яңгыр явачак, җылылык 13 градус. Көньяк көнбатыштан Болгар Буа Чүпрәлдә яңгыр 11 градус җылы. Чистай Нурлатмамады Ширмешәндә аязучан болытлы һава 10 градус җылы. Төнлә республикабызда урыны белән яңгыр 1 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Доктор Осфизраль Шилтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. В Доктор Ост обращаются с самыми тяжелыми заболеваниями позвоночника и суставов. Более 70 тысяч пациентов нам удалось спасти от необходимости проводить операцию и ставить протез. Приходите в Доктор Ост. Убедитесь, что вернуться к жизни без боли – это просто. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. В клинике варикоза нет на Достоевского акция. Консультация флеболога и УЗИ вен со скидкой 50%. 212 20 40. Варикоздан бөтенләйгә авыртусыз тиз кутылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикозы нет лазер хирургия клиникасына мөрәҗәгать итегез. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә. Температура көндез 9-11 градус җылы. Җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.